Бер дә аңлый алмыйм мин, исем китә шуңа. Нигә икән фиксиләр кечкенә барсы да? Әйе, аңлавы кыен аларның тормышын. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Эш кораллары. Өт! Өт! Мин сезгә хәзер бер әйбер алып күрсәтәм. Өт! Өт! Бер юлы күпмесен алдың? Әтиеңнән ләгә сиңа бөтен эш коралларын чәчеп бетердең. Хәзер барысын да урыннарына куеп чыгам. Ә урыннары кайда? Син әрҗәгә күз сал. Күрәсеңме, һәрбер коралның үз урыны. Кадак кагып, я тишекне кул белән генә бораулап кара әле. Аха, булып чыкмыймы? Ә эш кораллары ярдәмендә бу бик җиңел. Әлбәттә, аларны куллана белсәң генә. Кораллар тәртип ярата. Чүкеч какшаса, я борау тупасланса, аларны кулланырга ярамый. Бу хәтәр. Эш беткәннән соң коралларны урыннарына куярга кирәк. Алайса, бөтен өйне актарып чыксаң да, кирәк әйберне таба алмассың. Так, келәшчәнне монда, гайка ачкычын монда. Бу берәү монда сыймыячак. Әйдә урыннарын алыштырыйк. О, ә монысы нинди эш коралы? Өтерге дип әйт моны, үткен башлы тимерне. Шәп! Син нәкъ шагыйрь! Менә тагын бер шигъри табышмак. Түгәрәк ул нәкъ таблетка, үлчәү тасмасы. Рулетка! Ә мине, мине үлчи аласыңмы? Ай, Нолик, син үскәнсең. Буең якынча бер сантиметр. Шәп! Мин дә табышмак уйлап чыгардым. Моны белә һәрбер белгеч, кадакны кага. Чүкеч! Мин беренче әйттем. Сал аны монда. Ә хәзер минем табышмак. Бик оста, бик җитез, шөрепне бора. Боргыч! Мин беренче һәрвакыт. Дөрес! Ярый, Дим Димыч, ашыгырга кирәк. Әнә күпмесен тәртипкә китерәсе бар әле. Кешеләр фиксиләр кебек хезмәттә йөзләгән эш кораллары белән файдалана. Һәрбер эш өчен үз коралы бар. Мәсәлән, кадакларны чүкеч белән кагып кертәләр, ә менә шөрепләрне кагып түгел, бораулап кертәләр. Аның өчен шөреп боргычы кирәк. Гайка ачкычы белән гайкаларны борып кертәләр. Кыскыч ярдәмендә детальләрне беркетеп куялар, ә дрель белән бораулап тишек куялар. Берәр нәрсәне кисеп алу өчен кечкенә кул пычкысы кулланалар. Карга борын белән тимер чыбыкны тешләп өзеп, я бөгеп була. Берәр нәрсәне кайрарга кирәк булган очракта игәү ярдәмгә килә. Эш коралларын оста итеп кулланучы теләсә нәрсә әмәлли ала. Өлгердек бугай. Тәртип. Ой, ә монысын кая куйыйм? Нинди эш коралы соң бу? Белмим. Аңа монда урын да юк. Эй, ташла син аны. Син нәрсә? Әтигә кирәге чыкса? Нәрсәнедер бутаганбыз. Әти кайтты. Дим Димыч! Мин монда. Укып утырасыңмы? Яхшы. Ой. Кая киткән ул? Кем? Мин өстәл селкенмәсен өчен аяк астына тимер кисә куйган идем. Ул юкка чыккан. Менә сиңа эш коралы. Син алмадыңмы? Минме? Юк. Мөгаен ул өстәл астындадыр. Ә син диван астыннан кара. Ярый. Нәрсәгә ул эшли ул? Без әрҗәдән теге тимерне алсын өчен. Аңа булышырга кирәк. Кирәк. Таптыңмы? Юк. Эй, мин дә тапмадым. Менә бит ул. Әйттем бит, өстәл астында дип. О, чынлап та. Ничек мин аны күрмәгәнмен? Бәлки син эштән арып кайткансыңдыр. Әһә, бәлки. Тыдыш. Нәрсә? Мин тыдыш дим. Тыдыш? Һы, әйбәт сүз. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Ә кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдә.